Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер генә гөнаһны да кечкенә күрмәгез, чөнки сез кечкенә күрә торган гөнаһлар артына Аллаһның ачуы яшеренгән булуы ихтимал, ди. Коръән Кәрим Ясин сүрәсе 60 нчы аять Аллаһу Субханәһу ва Тәгалә әйтә, бу аятьнең мәгънәсе, Мин сезгә гаһед кылмадыммы һәм белдермәдемме, шайтанга гыйбадәт кылмагыз һәм аның сүзе белән йөрмәгез, әлбәттә, ул сезгә ачык дошман. Әл-Мәидә сүрәсе 90 нчы аять, аның мәгънәсе, Әй мөэминнәр! Исертә торган эчемлекләр, отыш уеннары, сыннар, шулай ук багучылык вә күрәзәчелек, һәммәсе дә шайтан эшләреннән булган пычрак эшләр. Бу нәҗес эшләрдән сакланыгыз, шаять котылырсыз һәм уңышка ирешерсез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисләре. Тапшырыла. Тарик бин Сувәйд, радыяллаһу анһ, Пәйгамбәребездән, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, хәмер турында сорагач, Расүлебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аны тыйды, ягъни исерткечне тыйды. Шуннары соң Тарик бин Сувәйд, радыяллаһу анһ, мин бит аны дәва өчен генә ясыйм дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, хакыйкатьтә ул дәва түгел, ә авыру, диде. Аракы эчкән кеше потка табынган кеше кебек. Һәрбер исерткеч эчемлек хәмер. Һәрбер хәмер харам. Аллаһы Тәгалә хәмерне Аны эчүчене, эчерүчене, хәмерне сатып алучыны, сатучыны, ясаучыны, саклаучыны, ташучыны һәм үзенә ташытучыны ләгънәт кылды. Әгәр берәү Аллаһыга һәм ахирәт көненә иман китергән булса, исерткеч эчмәсен. Әгәр берәү Аллаһыга һәм ахирәт көненә иман китергән булса, исерткеч эчелә торган өстәл артына утырмасын. Пәйгамбәребез, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, һәрбер исерткеч нәрсәләрдән тыйган. Сезне күбе исерткән нәрсәнең азыннан да тыям, дигән. Хәмер барча явызлыкларның да анасы булып тора һәм аны эчү зур гөнаһларга керә. Аллаһу Тәгалә Коръәндә һәм Расүлебез үзенең хәдисләрендә аның хәрамлыгы һәм эчүчене каты җәза көткәнлеге хакында бәян иттеләр. Халык телендә исерткечнең начарлыгы турында әйтелгән сүзләр. Аек яшәгәннең акылы түгел. Аекның күңелендә, исерекнең телендә. Акылыңа аракы түрә булмасын. Аракы авызга черки булып керә, аҗдаһа булып чыга. Аракы акча түләп алган агу. Аракы акылны утсыз да яндыра. Аракы аш булмас, бавырга таш булыр. Аракы керсә, оят качар. Аракы стаканында батучылар диңгездә батучылардан күбрәк. Аракы сүзне озайта, гомерне кыскарта. Аракы эчү, карта уйнау, йокысыз төн, өч агу. Аракы, явызлыкның башы. Аракы ярты акыллы кешенең бөтен акылын, бөтен акыллы кешенең ярты акылын ала. Аракы адәмне адәм итмәс, әрәм итәр. Аракыга сәлам бирсәң, акылың белән саубуллаш. Аракыны алдый алмассың. Ачыны эчкәннең төче сүзенә ышанма. Бер йотым аракының бәласе 40 елга барыр. Бер кеше дә үзе теләп тиле булмый, эчкән кеше генә була. Бурычка эчкән, ике исергән. Илерткән дә аракы, тилерткән дә аракы. Исергәнне төртәсе юк, үзе авар. Исерек акчасын эчми, акылын эчә. Исерек дустан аек дошман артык. Исереккә дөнья, җәннәт, айныгач, тәмуг. Исереккә үгет ни дә, дегет ни. Исерекләр арасында аек, үлекләр арасында терек кебек. Исерекнең дусы күп булыр, өенә барсаң, юк булыр. Исерекнең юлы тар. Исеректә акыл исе булмас, аракы исе генә булыр. Күп типтергән, үзен киптергән. Суга таянма, исереккә ышанма. Тилегә буш килгәнне исерек түләп алган, ди. Хәмер эчмәк, һәрбер явызлыкның ачкычы. Шайтан үзе керә алмаган җиргә аракысын җибәрә, ди. Шешә төбен күргән гомер йөзен күрмәс. Эчеп исергән, акылын биздергән. Эчкече уйнар, аракы чынлар. Эчкече эчкеченең кодасы. Эчкән кеше мескен була. Эчәрсең йөзем суын, түгәрсең йөзең суын. Эчү бер кайгыны басса, ун кайгының ишеген ача. Харамнан җыелган әрәмгә китә. Харам эчне тишә. Исерү, үз ихтыярың белән дивана булу. Исерү, адәмлектән чыгып, хайванлыкка керү. Һәм тәмәке турында берничә сүз. Берәүләр кайгыдан саргая, берәүләр тәмәкедән. Тәмәке белән бергә тартучы да яна. Тәмәке теләнергә өйрәтер. Аллаһу Субханәһу вә Тәгалә безгә ныклы иман, тәүфикъ, һидәят бирсен. Хәерле һәм бәрәкәтле гыйлем, хикмәт бирсен. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, аның каршысында сөекле булган гамәлләр кылып, ризалыгын алып, бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булырга насыйп итсен. Субханaka Аллахумма бихамдик, нәшһәду ан ла илаһа иллаллаһ, нәстәгъфирука ва натубу илейк. Бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.